Здравствуйте. Biz saylovda ishga keldik. 22-46 номерлы сойлау участогы вәкилләре Илгиз Сәләхов фатирына килә. Ират быел гражданлык бурычын өеннән чыкмыйча гына башкарырга була. Чөнки сәламәтлеге бераз какшап тора. Ә булай гомере буе үзе дә сойлаулар өлкәсендә кайнаган. Мин моны һәрбер кеше үтәргә тиеш дип уйлыйм, чөнки иребез депутатлары да теге үзенә күрә инде яхшы, дөрес юлдан ил өчен кайгырып йөрүче кешеләрдән булырга тиеш дип уйлыйм. Өйдә тавыш бирү мөмкинлегеннән һәркем файдалана ала. Пенсия фонды бинасында урнашкан 22-46 участок вәкилләренә бүгенгә гражданлык бурычларын өйдә үтәргә теләп 50 гариза килеп ирешкән. Теләсә кем менә килә алмаган кеше, ширле кеше, авыру кеше инде, алар инде булай да килә иде бүтән җилларында. Ә быел бит менә ул менә килә алмый, җә менә ашка кайта, кинеп торганың вакыты юк. Шул вакытта алар шалтыраталар да инде. Без шулай килеп аларга тавыш алардан алабыз. Өйдә тавыш бирергә теләгән һәркем моның турында йорт буенча өлкән яисә социаль хезмәткәргә хәбәр итә ала. Ә инде 19 сентябрь бердәм тавыш бирү көнендә мондый гаризалар көндезге сәгать 2-гә кадәр кабул ителә. Рошния Сибатова, Евгений Лозаев, НТР яңалыклары.